получим официальные на бумажном носителе, как говорится, окончательные документы переписи в разрезе регионов Российской Федерации, мы должны очень серьезную исследовательскую работу в этом деле сделать. И вот с Рустамом Нургалевичем мы вчера обсуждали этот вопрос, он тоже очень переживает. На 1 миллион там сократилось людей, там 600 тысяч татар, я думаю, и русских тоже немало. Некачественная перепись прошла безответственно. Но это мы и сами чувствуем, что мы тоже к этому делу серьезно, вот так, ответственно, значит, не подключились своевременно. Гадәттәгечә, ел азагында татарлар штабының аксакаллары башкарган эшчәнлеккә нәтиҗәләр чыгара һәм киләсе елга яңа планнар кыра. Ләкин бу юлы аеруча мөһим бер вакыйга йогынтысында оешма аксакаллары куелган планнарны кинәт үзгәртеп, яңа өстәмәләр кертергә мәҗбүр булдылар. Сүз бөтен Россия күләмендә халык исәбен алуның нәтиҗәләре турында бара. Бүгенге көндә бу саннар күңелдә бик зур борчу тудыра. Чөнки үткәрелгән исәп буенча Россия күләмендә татарларның исәбе 10%-га яисә 600 меңгә кимегәнлеге ачыкланды. 1 миллионнан артык татарларның үз туган телендә сөйләшмәве һәм аннан да күбрәге татар телендә укый, яза белмәве билгеле булды. Әлбәттә, бу котычкыч саннар. Тик шулай да бу саннарны бераз аклый торган сәбәпләр бар. Һәм иң беренчедән ул халык исәбе алуның пандемия вакытына эләгүе. Нәкъ менә пандемия аркасында халык санын теркәүчеләр күп кешегә барып җитә алмаганнар. Икенче сәбәп шунда 16 миллион кеше үз милләтен бөтенләй билгеләмичә калган. Әлеге татарлар саны Рәсәйдә яшәүче милләтләрдән икенче урында булуын саклап килә. Ләкин бу сан сизелерлек кимегән. Әгәр 2010 елда үзләрен татар дип язучылар саны 5 миллион 310 мең 649 кеше исәпләнсә, 2021 елда бу сан 4 миллион 713 мең 669 кешене тәшкил иткән. Димәк, 2010 ел белән чагыштырсак, 2021 елда Россия Федерациясендә татарлар саны 596 мең 980 кешегә кимегән. Нишләргә? Ни рәвешле бу хәлне рәтләргә? Татар халкының бөтенләй юкка чыгуын булдырмас өчен нинди эшләр башкарырга дигән сораулар килеп баса. Татарлар штабының соңгы 2 елда халык исәбен алуга карата башкарылган зур күләмле эшчәнлеген, куелган тырышлыгын исәпкә алсак, бу нәтиҗәләр искә салкын су сипкән төсле бик аяныч булып күренде. 2 ел дәвамында штаб вәкилләре төрле шәһәрләрдә аңлату эшләре алып бардылар. Керәшен татарларының милли бәйрәмнәрендә кунак булып, аларга татар телендә сөйләшүнең әһәмиятен, татар теле аларның рус халкыннан аерылып торган кыйммәтле һәм үзенчәлекле ягы булуын җиткерделәр. Шул исәптән Себер һәм Кырым татарлары белән очрашулар уздырылды. Татар халкын, милләтен күпкырлы яктан күрсәткән 100 төрле видеороликлар төшерелде. Моның өчен интернет челтәрендә махсус YouTube каналы ачылды. Шулай ук күпләгән мәкаләләр язылды. Татарстан Республикасы, Мәскәү шәһәре, Мәскәү өлкәсе һәм илнең башка төбәкләрендә яшәүче татарлар һәм башкортлар өчен үз җиремдә, үз телем дип исемләнгән уникаль әдәби җыентык бастырылды. 40 мәктәптә очрашулар уздырылды. Анда укучылар белән әңгәмәләр үткәрелде. Оешманың активистлары тарафыннан да күп төрле чаралар тормышка ашырылды. Буларның барысы да үзенә күрә агитация эше булып торды. Һәм әлбәттә, халык санын исәпкә алу барышында илнең төрле төбәкләренә сибелгән татарларның үз милләтен тануы, татар халкы кешесе итеп билгеләве өчен эшләнде. Шул кадәр башкарылган эшнең, тырышлык куеп сарыф ителгән вакыт һәм көчнең көтелгән нәтиҗәләр бирмәве аеруча аяныч хәл. 2023 елда бу мәсьәләне хәл итәр өчен Татарлар штабы оешмасы үз алдына түбәндәге бурычларны куя. Иң беренчедән, узган елдагы кебек
40 мәктәптә очрашу уздыру һәм укучы балалар белән аңлату эшләре алып бару. Биредә иң мөһиме рус мәктәпләрендә укучы татар балаларына туган тел дәресләре белән татар сыйныфлары ачу һәм өстәмә сәгатьләр кертү. Моны тормышка ашыру өчен хәлдән килгәнчә тырышу. Шулай ук алдагы планнарда мәктәпләр белән генә чикләнмичә Татарстан Республикасындагы һәм илнең башка шәһәрләрендәге татар балалары бакчаларында очрашулар уздыру, тәрбиячеләр белән аңлату эшләре алып бару. Халык исәбе нәтиҗәләре шуны күрсәтте. Килеп чыккан мәсьәләне хәл итәр өчен иң беренче эш булып татарларның санын күбәйтү түгел, татар кешесенең милли сыйфат дәрәҗәсен билгеләү һәм аны көчәйтү тора. Бигрәк тә яшь татар гаиләләрен миллилек рухында тәрбияләү өчен зур тырышлык куелачак. Моның өчен шулай ук аңлату эшләре алып барылачак, ассимиляциянең тискәре йогынтысын күрсәтүче әңгәмәләр уздырылачак. Давайте мы с вами вместе отойдем сейчас от разных формулировок, неправильно сосчитали, необъективно сосчитали. Мы сейчас с вами к той цифре, которая есть, которая утверждена, и будем от этого исходить. Давайте, исходя вот из этих данных, теперь успокоимся, сядем и сделаем акцент теперь не на количестве, а на качестве каждого из нас. Татарларның һәм башка төрки халыкларның милли конгрессы җитәкчесе Рөстәм Җамалиев билгеләп үткәнчә, Мәскәү шәһәрендә һәм өлкәсендә нихәтле татар үзен татар милләте кешесе итеп билгеләүе бары тик безнең җаваплылык булып тора. Чөнки сугыштан соңгы елларда Мәскәүдә җәмәгатьчелек эшенә нигез салучы татар шәхесләре туган телне һәм мәдәниятне саклап калу эшен безгә мирас итеп тапшырып калдырдылар. Һәм бу эшчәнлекне дәвам итү безнең бурыч. Илнең баш каласында, өлкәсендә һәм төрле төбәкләрендә татарларның саны кинәт кимүе безнең эскә дә яткан җаваплылык дип саныйбыз. Шуңа да без тиз арада һәм актив рәвештә җиңнәрне сызганып эшкә тотынырга җыенабыз, дип раслап күрсәтте Рөстәм Җамалиев. Шуны билгеләп китәргә кирәк. Татарлар штабы оешмасы үз алдына татарлар санын арттыруны гына түгел, шул исәптән яшьләргә әхлак тәрбиясе, миллилек, татар халкы өчен горурлык хисләре иңдерүне, аларда үз теленә һәм мәдәниятенә карата мәхәббәт уятуны максат итеп куя. Быелгы план буенча оешма төрле чаралар үткәрүне дәвам итәчәк. Өстәвенә очрашуларга танылган татар шәхесләрен, тарих һәм фән белгечләрен, язучы һәм шагыйрьләрне, артистлар һәм музыка сәнгате осталарын җәлеп итәргә планлаштырыла. Мәскәү оешмасы оештыра торган барлык чаралар иҗтимагый һәм мәдәни яктан бик әһәмиятле роль үти. Штаб татар милли мәдәниятен һәм гореф-гадәтләрен туган тел, татар җырлары һәм музыкасы, матур әдәбият һәм сәнгать аша пропагандалау ысулын куллана. Катнаш гаиләләрдән чыккан яшь кешеләрнең һәм этник татарларның төбәк-ара, милләт-ара бәйләнешен ныгыта. Нәтиҗәдә Мәскәү шәһәрендәге татар җәмгыятенең үсешенә ярдәм итә. Безнең татар халкы элек-электән тырышлык, тотрыклылык, сабырлык, акыл һәм көчле рухлылык кебек сыйфатлар белән аерылып торган. Шуңа да безгә татар халкы кимүенә, туган телнең юкка чыгуына юл куярга ярамый. Әлеге максатны күздә тотып, татарларга берләшергә һәм бик каты тырышырга кирәк. Шул вакытта без 2030 елда узачак киләсе бөтен Россия күләмендәге халык исәбенә яхшылап, төпле итеп әзерләнә алачакбыз.